Milli kitapxana binası үшін нур терапиясы. Көптен түгілгіне бинада ремонт ішлері тамамланды. Комплекс яңартылды. Заманча технологиялар ярдәмендә бина іші яқтырды. Реконструкция алдынан архитекторларға қотлаулы бурышны, яғни тәрәзәләр аз булган бинаны мөмкин қадар яқтырақ итү проблемасын хәл итәргә кирәк иде. Кояш нурларын махсус шахталар буенча күчерү технологиясын кулланып, бинаның йөзен үзгәртүгә иреште белгечләр. Тышкы кыяфәтләре белән алар гадәти яктырткычка охшаган, ә менә асылы бөтенләй үзгә. Махсус плафоннар аша кояш нурлары әнә шулай кабына. Республика Милли китапханәсе бинасы архитектура күзлегеннән караганда катлаулы, һәр бинага тәрәзәләр кую мөмкинлеге булмаган. Ярдәмгә комплекслы табигый яктырту системалары килгән. Светособирающий купол. Менә бу гөмбәз күктәге бөтен яктылыкны җыя. Яктылык көзге аша чагыла. Түбәдәге гөмбәз тыштагы яктылыкны үзенә җыя. Ул көзге истегенә эләгә. Аннан соң яктылык шахталар буенча бина эчендә теләсә кайсы урынга җибәрелә. Шулай итеп, кояш яктысы эшкә үтеп керә. Ну вот, собственно, тот световод, в который мы заглядывали. Так выглядит его светорассеиватель снизу, который равномерно распределяет солнечный свет по помещению. Артык яктылык булмауга борчылырга кирәкми. Китаплар өчен бу иң дөрес яктырту алымы. Ультрашәмәхә дулкыннар китапларның сакланышына тискәре гынты ясый алмый. Укучыларның күзләре дә яхшырак саклана. Мондый тәрәзәләр яктылыкны күбрәк тарата. Моңа өстәп, акча да яңа кала. Чөнки кояш яктысы өчен түләргә кирәкми. Гөмбәзләрне дә аерым саклау таләп ителми. Махсус термосистема аларны кар ябышудан һәм пычрактан саклый. Шулай итеп, кояш нурлары китапханәнең иң караңгы почакларына кадәр барып җитә. Фанис Мөхәммәтов, Илмира Җәләева, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.